Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Зәңгәр экраннар янында сезне күрүемә шатмын. Музыкаль каймак хит парадын башлыйбыз. Җырчылар фотога төшергә яратамы? Фото сурәтләрне кайдан сайлыйлар? Һәм фотога төшүнең серләрен мин, Лилиана Эрназарова, сезгә сөйләрмен. Музыкаль каймак хит парадында кайнар премьера. Зәринә Асылкаеваны каршы алабыз. Жегеләре шау-шешкәдә Каран инде матурлык Минем күңелемдә шундый Вакытны туктатырлык Калык шушы матурлыкта Калык шушы җәйләрдә Риза ягын мәхәббәттә Җырлар өйдәп көйләргә Син генә, син генә, син генә Елмаеркәм көлгәннә Бәхетле булып яшәргә Син кирәген белгәннә Син генә, син генә, син генә Елмаеркәм көлгәннә Бәхетле булып яшәргә Син кирәген белгәннә Таң белән бергә уянып Йөрәк чаклы балымда Инде татлы сүзләремне Сөйләрмен мин тагында Яшел чаклы үләннәрдә Калсын безнең хәзәбез Тик бергә бәхетле дигән Чаңа ашсын сүзебез Син генә, син генә, син генә Елмаеркәм көлгәннә Бәхетле булып яшәргә Син кирәген белгәннә Син генә, син генә, син генә Елмаеркәм көлгәннә Бәхетле булып яшәргә Син кирәген белгәннә Музыкаль каймак хит парадын Руслан Трапезников башлап җибәрә. Һәр көнне фотога төшкән кешеләргә сыклана икән җырчы. Андый кешеләрне чын талант иясе дип саный ул. Руслан үзен еш фотога төшерергә күндерә алмый. Тик иҗат кешесе булгач, аңа үз образын күрсәтергә туры килә. Хәзер Русланның җырын тыңлыйбыз, аның образына, бию хәрәкәтләренә дә күз салырга онытмагыз. Телевизор экраннары аша булса да, Руслан белән селфи ясап калыгыз. Big motor sinen rəsəm İstəlik idim ində Yox aşıqdım min kübmən Əzlədim Hələ aşıqdır əzədən Jilərgə açdım ikən İstələrin yox irgən Adaşma jillərdə Adaşma jillərdə Jillərdə
Azim adashma jillarda Adashma jillarda Jil dovulda yurmalarda Adashma, adashma Aşanma jillarga Adashgan hizlarga Gilalim benim yanlarıma Gilali, gilali Senin otur resmini Özledim men jillardan Ekov yurgan izlardan Izladim jillarda Adashma jillarda Jil dovulda yurmalarda Adashma, adashma Aşanma jillarga Adashgan hizlarga Gilalim benim yanlarıma Gilali, gilali Музыкаль коймак тапшыруында абыйлы энеле дуэтны каршы алабыз. Акбулат һәм Фуат. Алар икесе дә бер тавыштан фотога төшергә яратабыз дип әйтте. Фуатны модельлык агентствосына профессиональ фотосессияга да чакырганнары булган икән. Озакка сузмыйк. Егетләрнең үзләрен карыйк. Ак чәчәкләр кеби карлар ява Ак өметләр ява галәмгә Кышның салкын көне кайнарыра Тылсымын көткән сәдә күңелгә Тылсымын көткән сәдә күңелгә Яңа ел хуш килә дөньяга Ак бәхетләр ява, карлар ява Яңа ел хуш килә дөньяга Ак бәхет булып карлар ява Якты йолдызларны саныйм күктән Юлларым тылсымнан яктыра Ихлас теләкләрем яңа елга Саулыктан Ходай берүк айырма Саулыктан Ходай берүк айырма Яңа ел хуш килә дөньяга Ак бәхетләр ява, карлар ява Яңа ел хуш килә дөньяга Ак бәхет булып карлар ява Яңа ел хуш килә дөньяга Ак бәхетләр ява, карлар ява
bäherge Yakın nurlar şaşıp saflandara Hıyallaringe bizning ko'ngilga Hıyallaringe bizning ko'ngilga Yangi yil xush kelar dunyoga Oq baxtlar yowa qorlar yowa Yangi yil xush kelar dunyoga Oq baxt bo'lib qorlar yowa Yangi yil xush kelar dunyoga Oq baxtlar yowa qorlar yowa Yangi yil xush kelar dunyoga Oq baxt bo'lib qorlar yowa Oq baxt bo'lib qorlar yowa Oq baxt bo'lib qorlar yowa Келесі жыршы бұлайрақ фотоға түші. Аңнағансыздыр бит, тігілерек бұлайрақ түшуші әлбәтті ол Рифат Зарипов. Хәм ол экраннарда өзі. Қарайбыз, хәм тыңлайбыз. Хәтеремдә әле жуйылмый Аз бәккәсе саклаған шаклар Су буенда безне көтәрер күк Көйгән бәрәңгеле ушаклар Әбәт алып төшкән әбиемнең Ипи белән сөтен сагынам Төшләремдә әле мин еш кайтам Казы бәфекәле сабыр чагыма Әбәт алып төшкән әбиемнең Ипи белән сөтен сагынам Төшләремдә әле мин еш кайтам Казы бәфекәле сабыр чагыма Шул бәпкәләр кебек тезелешеп Чыгып китте гомер юлына Хәтирәләр калка күңелемдә Таз каурые алсам кулыма Әбәт алып төшкән әбиемнең Ипи белән сөтен сагынам Төшләремдә әле мин еш кайтам Казы бәфекәле сабыр чагыма Әбәт алып төшкән әбиемнең Ипи белән сөтен сагынам Төшләремдә әле мин еш кайтам Казы бәфекәле сабыр чагыма Урап кайттым шишмә яннарыннан Бәпкә саклаучылар эзләдем Су буйлары инде тынып калган Ширем баскан ушак эзләрен Әбәт алып төшкән әбиемнең Ипи белән сөтен сагынам Төшләремдә әле мин еш кайтам Казы бәфекәле сабыр чагыма Әбәт алып төшкән әбиемнең Ипи белән сөтен сагынам Төшләремдә әле мин еш кайтам Казы бәфекәле сабыр чагыма Төшләремдә әле мин еш кайтам Казы бәфекәле сабыр чагыма Казы бәфекәле сабыр чагыма
Келесі җырчыга килгәндә, ул фотога төшергә ярата. Тик озак түгел. Илнар Фархулин фотосессияләрен тиз генә үтүен тели. Күпкә китсә, хәле китә, арый икән. Без дә озак сөйләп тормыйк, тизрәк Илнатның клибын куеп җибәрәбез. Серле караш, ул бит бары синдә генә. Тормышымда татлы язмыш, тик син генә. Син бит минем язмышымны язылы иткән. Рәхмәт сиңа пары булганы өчен иркән. Күңелләрдә җырлар туа син булганда. Бу дөньяда шулай яктыдыр син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганда. Яшәүләре үзе бәхет син булганда. Күзләремне нурландырган ул син генә. Сөюемә канат куйган тик син генә. Бер сүз дәшәм яратамын сине генә. Минем өчен син бит җаным тик бер генә. Күңелләрдә җырлар туа син булганда. Син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганга. Яшәүләре үзе бәхет син булганда. Яшәүләре үзе бәхет син булганда. Син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганга. Яшәүләре үзе бәхет син булганга. Син булганга.
Иҗат кешесе булгач, фотога төшү мәҗбүри дип әйтәләр. Киләче җырлы гаилә дә бу сүзләр белән 100%-ка килешә. Рәмилә һәм Рәмил Хайретдиновлар фотога төшүне иҗат кешесенең алыштыргысыз күренеше дип саный. Шулай да Рәмилнең кайвакыт ачуы да чыгып ала. Ул Рәмиләне фотога төшерә башласа, арып бетә икән. Булай ошамый, тегеләй ошамый, күп итеп төшерергә кирәк. Җылы якларга баргач, Рәмил шаяртып, үзеңә аерым бер профессиональ фотограф ялла, ул сине фотога төшереп йөрер ди икән. Әлеге гаиләдә менә шундый кызык хәлләр булгалап ала. Җырларына да күчик. Карыйбыз һәм рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Сихрләде серле күзләре. Колагымда ишетелә назлы сүзләрең. Мин бәхетле синең белән бергә чагымда. Гөмерлеккә булшы янымда. Икәү тормыш юлларыннан барасы иде. Гөмерлеккә ярымы булып каласы иде. Икәү тормыш юлларыннан барасы иде. Гөмерлеккә ярымы булып каласы иде. Синең янда күңелкәем мәхәббәт сизә. Йөрәккәем, сине тибә. Bir қолыңны әйдә җаным, атлык бергә. Минем генә сөйгән ярым, булшы өмергә. Икәү тормыш юлларыннан барасы иде. Гөмерлеккә ярымы булып каласы иде. Икәү тормыш юлларыннан барасы иде. Гөмерлеккә ярымы булып каласы
Бу җырчыны фотога төшергә яратмый дип әйтеп булмый. Хәтта кай вакыт фотосессияләрне билгеләнгән көннән күп тапкырлар күчергәннәре булган. Җырчы Эльвина фотосурәтләрне альбомда саклый. Мәсәлән, кунаклар килсә, алар бергәләшеп шул альбомнарны карап утыра икән. Эльвинаның фотосурәтләренә карата фикерен ишеттек. Ә хәзер клипын карыйбыз. Tilgələngən şanlı Düzətkələb qavray qanatı Gümür buyu yaratırman dedi Yaratmadın axırısını attı Kırmışsın iken kabattan Bularım iken dünya yüzlerinde Sineminde şaşıp yaratkan Gidip varam seninle Aramışam Gidip varam Esin Tuktat meni yolg'ish adımdan Anlar şunu tik bizgina tugil Tırmış sıkmağında Gayipli bitille gurur
Каймак хит парадының киләсе баскычында Зейнәп Фәрхетдинова. Җырчы фотога төшергә бик яратып бетерми. Әмрә гаилә белән күмәкләшеп төшкән фотосурәтләрне бик тә ярата. Элеккеге вакытларда төшкән фотосурәтләрне альбомнарда, ә яңаларын флешкада саклый икән җырчы. Зейнәп Фәрхетдинованың TMTV Production командасы белән бергә төшергән клибын куеп җибәрәбез. Рәхим итеп карагыз. Günler ötüp bara Kimin ergine Onu sanagan Mehabetni Beri hayallarga Jili davullar Üttü aradan Kütem sine yine de kuptan Ütken yine de üpkem kolmagan Sağışlarım, yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga daralgan Kütem sine yine de kuptan Ütken yine de üpkem kolmagan Sağışlarım, yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga daralgan Ütkenlerini iske almay buden Kimler yana günge atlagan Jidekleşip sinin bilen iken Başlaygali durmuş yanadan Kütem sine yine de kuptan Ütken yine de üpkem kolmagan Sağışlarım, yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga daralgan Kütem sine yine de kuptan Ütken yine de üpkem kolmagan Sağışlarım, yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga daralgan Bokşalarda güller şeşek atmaz Bulsa allar suğa susagan Güllerde yürelip süyük ile Jeyler bilen canıga yanadan Kütem sine yine de kuptan Ütken yine de üpkem kolmagan Sağışlarım, yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga
Музыкаль каймак хит парадының тагын бер асыл егете Илшат Сафин фотога төшергә яратучылар рәтенә керә. Әйе, бигрәк тә тамашачылары белән артык кирәкмәгән фотосурәтләрне юкка чыгарып бара. Илшатның позициясен сезгә җиткердек, клибын да карарга тәкъдим итәбез. Ey seni yaşlı, güzel yaşlığımdı. Jırlarıma kuşup jırlayman. Мен сынаудан тұрған тұрмашымынан. Bu dünyadan hiç de duymайман. Ömür, ömür, ömür ötebilsen. Utanmayımın yıllar ötkeniga. Yaşayım soluyum kanıda bakıtılımı. Yaşlı günlerim kütkende. Ömür, ömür, ömür ötebilsen. Utanmayımın yıllar ötkeniga. Yaşayım soluyum kanıda bakıtılımı. Yaşlı günlerim kütkende. Ömürde görməşir Damida alığa yığırə Onları deyip yaşagənlər günə Aları barısına da ilgirə Ömür, ömür, ömür ötebilsen Utanmayımın yıllar ötkeniga. Yaşayım soluyum kanıda bakıtılımı. Yaşlı günlerim kütkende. Şeyleri ötüp kızları kilseler de Yaşlık yazılarımda kalamam Yazmış jillerine mini yerip Kileşekke atılap baramam Ömer, Ömer, Ömer ötebilsen Utanmayımın yıllar ötkeniga. Yaşayım soluyum kanıda bakıtılımı. Yaşlı günlerim kütkende. Ömer, Ömer, Ömer ötebilsen Utanmayımın yıllar ötkeniga. Yaşayım soluyum kanıda bakıtılımı. Yaşlı günlerim
Günlerim kütkende Әлеге җырчыларга карап, аларның фотога төшергә яратканлыгын да бер шикләнмичә әйтеп була. Хәтта клипларында да бик озак итеп үзләренең фотосурәтләрен карап, сокланып торалар. Кечкенә шаян кыз Җәмилә Асадуллина һәм Илгиз Шайхразиев турында сөйли. TMTV Production командасы белән төшерелгән клипларын да карап үтик. Ay bala balım var, bala balım. Ay dönem komşu. Ay balım balım var, balım balım. Ay dönem komşu. Tanrı'dan çocuk dile sandu ağaçlar davuşur. Tanrı'dan çocuk dile sandu ağaçlar davuşur. Ay bala balım, vay bala balım. Ağidilde dağıtta. Ay bala balım, vay bala balım. Ağidilde dağıtta. Dağları orta üzüler uzak. Jırlatta da yıllatta. Dağları orta üzüler uzak. Jırlatta da yıllatta. Ay bala balım var, bala balım. Unup sayri dağlarga. Ay bala balım var, bala balım. Unup sayri dağlarga. Sinen hota serlerim. İnsan Ağaçlarga Sinen halda serlerimle Silim sandu ağaçlarga Җырлы гаилә Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар тамашачылар сораса, алар белән иренмичә фотога төшәләр. Ә менә Гөлназ фотосессияга барабыз дип сүз башласа, Илсурның кәефе төшә башлый икән. Нәрсәгә икәнен аңлагансыздыр инде. Гөлназга да, Илсурга да түземлек теләп калабыз һәм клипларын куеп җибәрәбез. Шәйник, әйдә, шәйник.
Biz tırmışta gül нәрсәдер көтәбез. Мәсәлән, хезмәт хакын, ял көннәрен, тёшының кире кайтып китүен, ис һәм тәм сизүнең кире кайтуын. Исәнмесез, эфирда әйдә чәйник тапшыруы. Бүген безнең студия кунаклары шулай ук көтә-көтә гарык булган кешеләр. Танышыйк әле. Бүген безнең студиябызның кунагы Татарстанның, Башкортстанның үзешчән популяр артисты Радик Фатхетдинов. Каршы алыгыз. Мен бик популяр артист, ижади кеше. Беләсездер инде. Беләсез бит, бөтенегез. Һәм нәрсә әйтмәкче, 1 ел буе мен беләсез бер нәрсә көтәм. Нәрсә? Аранжировка. Ол аранжировка ясауның нәрсәсе бардыр инде, дейме? Хәзерге бит татар җырчыларының бүтән җырларының аранжировкалары бүтәнесе дә бер төсле. Siz minne küləş şöyle min anlamın. Шулай бит инде. Әйдә чәйнәп тормам. Гаилә психологы тырыштагыз инхаршин. Тыныштагыз. Әйтегез әле, Радик, кем ул аранжировщик? Кем? Мухин. Марат Мухин. Игътибар экранга. Шалтыратам, трубкасын алмай. Студиясына бардым, студиясын ишеге бикле. Вообще менә бер сүз белән генә әйткәндә, менә гарык уже. Студиябызның икенче кунагы. Каршы алыгыз. Рәхим итегез. Мин кайчандыр 25 елга төзелә башлаган йортта ипотека фатир алган идем. ЖК моң торак комплексыннан 6 ел буе эшләктем, әлдә тапшырмадылар. Билгеле бер чыганакларга ышансаң, застройщик Саматов уятсыз һаманда кашып йөри. Дөресен әйткәндә, көтә гарык булдым инде мин. Хираттагы кунагыбызны каршы алыйк. Әйдәгез чәйник. Минем Аллага шөкер барда яхшы. Мин артиста түгел, фатирым да бар. Но мин шулай ук сездән кебек көтеп яшим. Хатынымның узак итеп җыенганын көтеп яшим. Һәр көнне бит ул. Көндез, иртән, кич, көттерә. Менә хәзер үзе дә килеп җитәргә тиеш. Бераз көтик инде. Әйдәгез, ул килеп җиткәнче берничә репортаж карап үтик. Мин бит сине шундай көтә арып бетте. Һәр төн сайын бер абымнан сине сырап йоклап киттем. Мин бит сине шундай көттем. Мин ялгыштым, мин кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундай көттем. Мин ялгыштым, мин кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундай көттем. Антлар вәгъдә сагыш иштем. Очраттым да бүгеннән үк, мәңгелеккә диеп сөйдем. Мин бит сине шундай көттем. Мин ялгыштым, мин кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Шундай көтә арып беттем. Һәр төн сайын бер абым
yuklap gittim. Min bit seni şunday küttüm. Men yalgıştım, men kat giydim. Sen çıkkanşı yollarıma, yatlarına sen diyeydim. Min bit seni şunday küttüm. Men yalgıştım, men kat giydim. Sen çıkkanşı yollarıma, yatlarına sen diyeydim. Min seni küttüm. Музыкаль коймак тапшыруының келесі резиденті Инсаф Марданов. Ул фотоға төшүне ижад кешесенең эше дип саный. Абылай фотоға төшергә яратмый. Соңгы арада Инсаф үзенең Instagram битендә фотолар ешрак куя башлаган. Анысы да тамашачылары сорауы буенча. Инсаф, көн сайын бер фото куя башласаң, чын блогер булып китәрсең әле. Күнні күресің түшіме, елімайып шығасың тиреләңінен. Шешеңіне жиллерге таратып үтәсің тиремінен.
Музыкаль коймакның киләсе баскычын тагын бер дуэт яулады. Алар Ильяс Шаяхметов һәм Рөстәм Мөхәммәтҗанов. Ильяс барлык фотосурәтләрне дә болытта, ягъни облакада сакларга киңәш итә. Алай ышанычлырак була икән. Җырчының профессиональ фотоаппараты да бар. Шуңа күрә дә ул күбрәк фотога төшергә түгел, төшерергә ярата. Рөстәм киресенчә фотога төшергә ярата һәм фотосурәтләрне флешкада саклый. Егетләрнең киңәшләрен истә калдырабыз һәм игътибар белән клипларын карыйбыз. Рустам, сен жырлый беләсең дип ишеттем. Ильяс, әзрә жырлый белә шунда. Сен жырлый беләсеңме? Үзгән ноталарга әгәмне. Алайса, бәлки клип яздырырбыз. Күпме? Сөйләшербез. Шәлләмә карашларыны ичмасам, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасам. Авырмы сиңа бер көлсәң, елмайсам, көлмәсәң хәзер сине Мин монда, нур сибелми алга, ыялма, карашларыңнан айырма. Яктырта, кояшым син караганда, югалма, янымда бул янымда, тагында, елмай син тагында, син елмайганда, мин көкнең 7нче катында, тагында, күлсәң дә шәп була, син көлгәндә уйларымда лав гына. Шәлләмә карашларыны ичмасам, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасам. Авырмы сиңа бер көлсәң, елмайсам, көлмәсәң хәзер сине көтти. Шәлләмә карашларыны ичмасам, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасам. Авырмы сиңа бер көлсәң, елмайсам, көлмәсәң хәзер сине көтти уйнатам. Туктама, яратып туктама, мине эзләп тапкан әкияттән уянма. Кайгыра, әллә башым ярыла, кирәктер шул гына. Кабатлыйм тагында, елмай син тагында, син елмайганда, мин күкнең 7нче катында. Тагында, күрсәң дә шәп була, син көлгәндә уйларымда лав гына. Шәлләмә карашларыны ичмасам, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасам. Авырмы сиңа бер көлсәң, елмайсам, көлмәсәң хәзер сине көтти. Шәлләмә карашларыны ичмасам, күз тидерсәң дә ярый бер
Музыкаль каймак хит парады дәвам итә. Киләсе баскычта фотога төшергә яратучы Рөстәм Гыйльфанов. Әйе, ул фотосурәтләрен телефонда да, флешкада да саклый. Тормышның һәр мизгелен хәтердә калдырыр өчен ул фотога еш төшерә һәм төшә икән. Ә артыгын бетереп ташларга кызгана. Шуңа күрә Рөстәмнең телефонындагы фотосурәтләр иксез-чиксез дияргә дә була. Шулай вакыты булган сайын телефонындагы фотосурәтләрне карап утырырга ярата җырчы. Нәкъ клибындагы кебек. Нәрсә турында сөйләгәнемне бераздан аңларсыз. Рөстәм Гыйльфановны карыйбыз һәм тыңлыйбыз. Aşık süzün жылы күңелің ки Қиынлықтан сақлый тұрған фәрештәмсің Бар дүнияның мәрхәмәтін жиғансында Бар изгелік сыйфатлары сыйған сиңа Әткәй белән әнкәйемне алыштырган Бу дөньяда бик тә газиз якын булган Апам бит син Бик тә газиз якын булган Апам бит син Түнде яқты айдай яктыртканда Салкын күндә кояш булып жылытканда Ялгышканда юл күрсәтеп тыйганда син Таратмыйча барыбызны җыйганда Син булганга җиңел генә үтә еллар Күңел тулса кочагыңа сыйнып елар Апам бит син Кочагыңа сыйнып елар Апам бит син Каршылыклар сындырмады Хыянәткә сүзгә урын калдырмады Барыбызга үлге булган үрнәк булган Өстәлеңдә һәр чак тулы нигъмәт торган Син Ялган Кирәк чакта киңәш сорап килә алган Апам бит син Киңәш сорап килә
Барагыз һәм истә калдырыгыз. Менә монда Instagram, монда YouTube, аннан ВКонтакте һәм сайт. Барлык яңалыклар һәм яңа тапшырулар шунда. Языл, күзәтеп бар. Алар күп, тик җиңүчеләр бер генә. Башта барлык җырчыларны кабат тыңлап чыгык, аннары абсолют лидерның исемен ишетербез. Бәхет булып карлар ява. Әбәт алып төшкән әбиемнең ипи белән сөтен сагынам. Тешләремне дә әле мин еш кайтам, казы бәфекәле сабыр чагыма. Күңелләрдә җырлар туа син булганда. Бу дөньяда шулай яктыдыр син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганга. Яшәүләре үзе бәхет син булганда. Дөрмеш юлларынан барасы ирен, гомерлеккә ярымы булып каласы ирен. Китеп барам синнән, арамы шарт кабыры. Yalğızlarının yarısız yaşamına Gayıple bittiyle Kütəm sinə yine de kuptəm. Utkan yine de upkam qalmagan. Sağışlarım, yalğışlarım bilən. Uçqanı kitkəni jiligə taralgan. Ömer öte bilsen. Utanmayımın yıllar ütkeniga. Yaşayım soluyum kanıda bəxetlimi. Yaşlı günlerim kütkəndə. Ay balım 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 ağıydından kamışım Tanmadan çocuk dile sanduğaçlar davuşum Мин бит сине шундый көттем, көттем, көттем. Мин ялгыштым, мин кат кидем.
Gitme qarашlarını içmasan Күз тидірсең дә ярый бердә туймасан Авырмы сиңа бер көлсәң йылмайсан Көлмәсәң хәзер сине көтти Бар дөньяның мәрхәмәтен җыйгансында Бар изгелек сыйфатлары сыйган сиңа Әткәй белән әнкәемне алыштырган Бу дөньяда бик тә газиз якын булган Апам бит син Бик тә газиз якын булган Апам бит син Ниһаят, абсолют җиңүчебезне каршы алабыз. Барлык коллегаларында узып, беренче урынга чыгуы белән котлыйбыз һәм клипны куеп күзәтәбез. Мин синең сүрәтеңне хыялда тудырдым Йөрәктән ут алып шифалы төнердем Карашың чакырды еракка Хыялым изгелем җитәрме Озакка Китмә хыял, китмә Дағыларым Язмышымда Нигә табылмады Gitme hıyal, gitme dağlara Yazmışımda nige tabılmadı Килеп чык юлыма Шулкадәр сусадым насына җылына Яратам диярмен каршыңа йөгереп Яшәрбез бар булып бәхеткә төренеп Китмә хыял, китмә табыларым Язмышымда нигә табылмады Китмә хыял, китмә
Фотога ничек, кайчан, кайда дөрес итеп төшәсен исегездә калдырдыгызмы? Фотосурәтләрне кайда саклавын ышанычлырак икәнен дә онытмагыз. Бүгенгә сезнең белән саубуллашыр мизгелләрдә килеп җитте. Музыкаль каймак хит парадының алып баручысы мин Лилиан Ирназарова булдым. Киләсе очрашуларга кадәр сәламәт булыгыз, бәхетле булыгыз. Пока-пока. Thank you.